Козиль авылында хәзер 75 хуҗалык исәпләнә. 128 кеше яши. Элегрәк бу зур авыл булган. 900 кеше торган, әмма күбесе юл булмауга сылтау итеп шәһәргә китү ягын карыйлар. Чөнки яз көз тездән саз йөреп йөрергә кирәк. Хәзерге заман бит инде цивилизация заманы артта калдык инде, ни кибет юк, ни клуб юк дигәндәй. Яшьләр шушы юл юк дип китә инде, эш юк дип инде. Безгә асфальт кирәк. Бик булуын телибез. Bir de yaz hem kız yoldan bütününe yürürlük tügül hem indi әлеге хәлләр дистә yıldan artık kabatlana. Ülkenler hem мәктәп балалары аерышачак фәшигә. Козилидә яшьләр калмагач, сабилар да тумый. Башлангыч мәктәптә нибары 3 укучы, югары сыйныфтагылар күрше авылга барып белем ала. Балалар да ата-ана монда көзгө язгы шырны куркып көтә. Мәктәпкә балаларны Күпербаштагы авылына хәтле автобус китерә. Күпер башыннан 2 километр ярымналар җәяү кайталар, җәяү китәләр. Погоданың төрле көне була, кары бар, бураны бар. Менә язгы сулар, елгалардан ташулар төшә. Юлсызлыктан иң күп интегүче Тәнзилә Мәхсумова, ул 30 елдан артык медицина хезмәткәре булып эшләгән. Козиле халкына ашыгыч ярдәм кирәк булганда Арчага кадәр озата торган була. Машиналар йөрергә, ул вакытта да юл булмады. Хәзер машиналар йөрергә юл юк дип әйтә алмыйм. Ул бик начар. Козиле халкы узган ел кеше башыннан 500 сумнан үзара салым акчасы җыйган, бардыгы 50 мең тирәсе була. Тагын моңа өстәп 200 меңне хөкүмәт биргән, ләкин бу гына юлларны тәртипкә китерергә җитми. Үзара салым акчасына кушылып, анда щебенка җәелеп, юлларны карап торабыз инде, но барыбер щебенка йөри тапталып, ул бер кырыйда иңеп кала, бер кырыйда күтәрелеп кала дигән шикелле иттереп инде. 2016 елда юлны Күпербаш авылы аша салырга булалар. Проектта да эшләнә, әмма юл газ үткәргеч аша узганлыктан аны төзәргә рөхсәт бирмәделәр ди авыл халкы. Хәзер юл салуның икенче варианты карала. Тик аның өчен 600 миллион сум акча кирәк. Дәүләт хисабына проект эшләнгән икән, экспертизаның уңай нәтиҗәсе алынган икән, без инде өметләнәбез, киләчәктә ул объект планга керер дип, район һәм җирлек хисабына гына эшләп булмый. Бай юлда инде хәрәкәт тәэмин ителгән, без ул юлны карап торабыз. Тик бүген транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгында әлеге җирлек быел гамәлдә булган бер генә программада да катнашмавы турында җиткерделәр. Татарстан Республикасы Арча муниципаль районындагы Козиле авылына керү юлы автомобиль юлын төзү 2022 елгы юл эшләре программасы буенча каралмаган. Әлеге юлны ремонтлау алдагы елларда юл эшләре программаларын финанслау күләме чикләрендә каралачак. Козиледә кайчан юл булыр әлегә билгесез, шулай да район җитәкчелеге быел да авыл юлын вак-таш түшәп бераз төзекләндерергә ышандыра. Арча районыннан Руслан Садинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.